секіріп шақ. Ол секіре де алмай, чүнки мен аны білем кімде екенін. Менде болмағаш, ол кімде демек? Апада, чүнки сенде жоқ қолыңда, ебет. Кім гәлеге? Шоңа жаза. Ярар. Әзірлендік. Тілесе нәрсе бұлдыра тұрған кіші. Оп! Қара қыз әлі башта қызлар. Киіндім. Құяш сұқмасын үшін. Нәрсе киерге керек. Қой жеріңе. Мен сізге қайыр бір ойын тәқдим етем, қызлар. Біз аны бала вақытта ойнайдық. Аны ойнар үшін көбірек кіші керек. Біз мұнда аз, үшеугіне. Ләкин, мына телевизор қараушы балалар оңласын үшін көрсетіп кетеміз. Бұл yüzük салыш деген ойын. Мен, мәселен, сеңа yüzük берем. Yüzük салышы кіші бола, әйме? Ол сен, мәселен. Мына байтып қойасың, сен аны көрсетірге тиіш түгіл, әйме? Біз екеу басабыз. Мына екеу түгіл, сіз әтиянилеріңіз білән ойнарға керек. Кімдер бар үйде бүтінісін шақырығыз, 5-6 кіші болса көңілдерек. Һәм yüzük салышы шулайтып, шулайтып үткәрі, көрсетек әлі біз телевизор қарашыларға. Шулайтып үткәрі, әйді үткәр мені. Үткәргенде, ол шыпырт қына көрсетмешігіне, шушы yüzükні оп етіп салырға мүмкін. Мәселен, әйді мен сенға үткәрем, дейм мәселен. Бұлай үткәрем, мұнда хоп, салдым мен, сен қоплап қоясың. Бұлайға үткәрем екен әгерде, бұлай тігі шалт етіп, һәм сен де қоплап қоясың. Бір кішіде көрірге тиіш түгіл. Һәм шундан соң yüzük салушы әйті кімде yüzük? Секіріп шақ. Әйе, һәм шул yüzüклі кіші ол секіріп шығарға тиіш. Қырыда басып тұрушылар білмейлер бетіне кімде екен, алар аны тұтырға тиіш. Әйді, қызық үшін, әйді, ойнап қарайыз. Зифа, әйді. Мұнда енді қызық, мұнда енді кімде екені білгелі. Қазір сен мұнда бас, қырыда, әйді, әйтесің қар. Кімде yüzük секіріп шақ. Ол секіре де алмай, чүнки мен аны білем кімде екенін. Менде болмағаш, ол кімде демек? Апада, чүнки сенде жоқ қолыңда, ебет. Һәм, әгер аны тұтып қалалар екен, ол хоп, секіріп шығалмай екен, аңа берілі жаза. Апаға жаза береміз қазір. Балдақны бер. Алайса, үйге қайтқаш, ана қызға аңлатасы болашақ. Қоя балдағың дейсе, әймет. Жаза мұндырақ. Әйді сеңа 30 секунд ішінде бірер хәріфке башланған сөздер әйтірі керек. 5-ні, 30 секунд ішінде. Біз санап тұрабыз. Ул болсын, әйді, жайларақ болсын сеңа. Әйді болсын, А хәріфі. А, 1. Автобус. 2, 3, 4. Алма. 5, 6, Ақша. 7, 8, 9, 10, Апуш. 11, 12, 13, 14, Ақ. 15. Ақ нинди деген 16, 17, 18. Ас? Аз. Хайуан ма ас? Ас деген хайуан бар. Әне сал Аз. Az нинди алай. Az ғына yok. Кеттік баш келеш. 19, 20. Ат айы. Ат. 5 болды. 20, 1 секунд ішінде 5 сөзіне әйтірге үлгірдің. Әфәрин, қол шабабыз апаға. Қол шабабыз. Исән мүсіз құрметлі телевизор қараушылар, исән мұқыдағы 2 самауыр шәй ішкәжді. Бізді әти һәм мин тапшыруы, һәм ғадаттағыша сіздің білән Зәлия, Зифа һәм мин аларының әтилері. Һәм біз сіздің білән бүгін біргәләшіп түрлі ойынлар ойнарбыз. Біріншісін ойнарға үлгірдік, кеттік алға таба. Әти, қара мен нәрсе тапты. Бұл бет секіргіш. Бұл секіргіш һәм бұл кімдерінің тезірек өсесі келе? Мұна шошы секіргіш білән күн сайын шүғілленсе, тезірек өсе. Сіз секіре білесің мұның білән? Мен әзгіне білем бұғай. Бір сәтті кішіріп қарайбыз. Аяқны қоябыз. Ұзынырақ бұл сен айы. Әнешік білдірге керек, сенің бойдамы үйік мекен. Аяқны қойып қарағаш, ол қоя бұлырға дейш. Көтәрәсің, қам ол сенің Қолтық астында бұлырға дейш. Янында бұлырға дейш. Не бұлай. Әй, шул тередірек. Жилке деп әйтейін. Жилке. Секіріп қаралы. Кет, Зифа кет. Айда. Тұқта тәпішке білен ауыррақ. Әзір. О, бұла. Қой әлі? Ер әлі? Әмин.
Hozir qo'yali otag'iz yosh vaqtlarini esga tushirib qarasin hali. Senga yoraymi? Ketigiz. Men sikira olammikan buni qilaymikan? Oy. Bunda orqa tiya. Orqa qalabdi. Biz aytamiz, bu aytamiz. Ikkinchi o'yinda o'ynab bo'ladi. Bu sikirgish bilan turli o'yin o'ynarga mumkin, aymi? Masalan, siz bosasiz ekan bunda. O'rtada kishi bossa, sizning agarda endi kishi ko'proq ekan, mana shu aytib tugarakka bosirga mumkin. Aning uchun sikirgish tugul, bir endi bovda olirga mumkin. Bizning shirokda bu sikirgish. Mana shu aytib ostdan aylandirasing, aytib. Ham shunga lakmishi sikirib qolirga kerak. Nasha ulguriga kerak. Ayda men ortqaroq. Yoraymi men. Topchiqni Sal ayda senga joylaraqmi salsan? Menga da. Kimga laga? Shunga jaza. Yarar. Hazırlandık. Lakti bit ayağına. Ezgine. Sen orqa sikirme, ayda yanadan. Ayda. Ezgine lakti mi? Evet. Tiymedi. Bu balıkçı bilen balık deb atalab bobay. Evet. Bundarak keliriz. Bu balıkçı bilen balık deb atalab. Balıkçı bilen balık? Hayır. Balık şu Sen balıkçı? Hayır. Siz balık. Balıklar deb. Sen qiyitman shitga bundarak bas. Yo'q. Men Bundarak qizil sari. Kel bundarak. O'yinning shortlari shunday. Hayda kelsin. Hayda. Hazırlandık. Kel bunda. Hayda bas hayda bas. Zifa oltistagi balık, amin tiger. Sene boyalığa. Lakti bit. Mana ko'p siyashsang shol bo'ladi. Lakti opaga endi yoza beramiz. Ayda opaga masalan, ayda birer shi'ir. Birgina kuplet. Birarsa. Nendira bo'lsa. Ayda. Men bilan. Men shuni silisimda kelgan edi. Ayda. Sikiribmi? Yoki bulayqmi? Sikirib? Ayda bu. Yo'q, sikirmishigina bulayqin ayda. Qora barana pakmishni shitir kemara. Aytirsinglar o'sha kirpish yolab simara. Mishdan ko'pirini beram pishgan baranga. Baranga qopmay. Vishdanda shartni topmay. Evet. Yaxshi. Ayda, Zifa bas. Hozir sen o'zingina o'ynaysan. Opa o'ldi, o'yindan chiqdi. Ol jazolarini o'tadi. Hozir sen o'rtaga bas. Yo'q. Ayda. Zifa. Kel munda. Hozirmi? Sen alla qo'y shitga sikirasan, qo'yam. Sen munda bas. Ayye. Mana mundarak kel. Kel mundarak. Mana shulay. Ayda. Yo'q. Alasha qiziq tug'il. Ayda. Ana sen o'ynaysanmi yo'qmi? Tiydi. Men senga jazo berasim kelgan edi. Shunga ko'ra tiydirasim kelgan edi senga. Zifaga jazo. Ye. Nende jazo beramiz? Qar televizor qarshida o'tirishib bolalar tinglayman narsa aytadilar ekan. Shu aytamizmi ne? Yarar. Bilasizmi nende jazo berdilar senga? Nega? Og'ir jazo. Bilasizmi? Yo'q. Ko'zni yumib, ayma, ikki ko'zini yumib, ikki qo'lni olg'a so'zirga, ikki barmoqni mana shulay qo'yirga, ham ko'zni yumgan kelish, burunni tutib ko'rsatirga shulay. Ko'zni yumib, burunning uchun ko'zni yumib, to'xta, oshiqma. Ikkisini yum. Aydamda men bo'lisham. Ayda, qo'llarni so'zdiq, ikkisini olg'a so'zdiq. Hozir o'ng qo'l bilan ayda burunni uchun tutamiz. So'l qo'l bilan. Bo'ladi. Молодец. Menam bo'lmay, men bo'lay aytganda, men qo'yadirman dalaga. Shetga ketaman. Aminda turishib qarayman. Bo'la. Sizda shulay ishlab qarag'iz. Mana ko'zingizni yumingizlar televizor qarshida. Qo'llaringizni so'zig'iz. Og'ir tug'il. Og'ir tug'ilmi? Ana Zifa og'ir tug'il. So'zig'iz, aymi? Ham big yengil. Hop. Burunning ushini otiydirga kerak. Mana sizga shunday shug'ul. Biz ketdik olg'a taba. Ko'ngilsiz. Kinder bo'lsaydi. Kinder. Baxat uchun shulg'ana kerak bo'lsa, otag'iz tilasa narsa buldira turgan kishi. Hop. Qarag'iz hali boshqa qizlar. Kinder.
Нәрсе хәзер инде кызыкмы? Күңелсез түгелме? Yok. Сез яратасызмы киндерлар? Бик яратам. Сез яратасызмы? Киндерны яратмаган бала юктыр ул. Безнең бала вакытта, бала дип инде сезнең шикелле түгел, без олырактыр. Чыккан иде киндер сюрприз һәм анда бар иде төрле бигемотлар җыядырык без. Бигемотлар? Анда бигемотлар бар иде төрле. Менә шул минем хәтердә калган. Шул бигемотлар коллекциясын җыя торган идек. Кызык. Әйдә ачып карыйк, буларның ичендә нәрсә икән? Ярыймы мин ашам? Ярыймы ашам. Әйдә ачыгыз, ач. Сез кайсын ачасыз? Мин менә сын ашам. Мин сын ашам. Әйдә ачып кара әле. Нәрсә чыгыр икән? Монда гел кызларның кыгына булган әле бу. Тылсымны дөрес укымаганмын. Гел кызларның кыгына туры килгән. Монда малайларныкы юк? Юк. Монсы да кыз. Монсы да кыз. Монда бөтенсе кыз. Монсы да кыз, бөтенесе дә кызларныкы булган. Монсы да кызныкы микән астагысы? Әти минем повторка. Идәге. Нәрсә соң ул? Әбидә. Без шундый гарна. Электә шундый юк. Нәрсә соң монда? Кая ачып Бу калган? шулык бездә. Сездә мондый бармы инде? Без әбидә ашкан идек берсен. Һәм безгә менә монсы, һәм менә бүләкте. Бөтен иле. Бу нәрсә соң? Бу нинди бер бу? Нәрсә бу? Бу бетергеш. Бетергеш. Менә булай карандаш өстенә киеп куясың. Кая. Менә моның карандаш. Менә монда карандаш кием тә торган урыны. Һәм әгәр дә син ялгыш сызып җибәрсәң, шуны хоп, бетереп куярга буламы? Әйләндерәсең һәм бетерәсең. Тәмлеме соң? Ашап кара. Юк, аша. Сез ашасагыз, Син тук. дөрес. Әйдә тагын ашып карыйм соң, бәлки мондый булмас. Икенче төрле, әйдә, монсын монда куябыз. Әйдәме? Ашып кара, әйдә. Монсы икесе дә бер төрле, әйме? Юк. Әйдә, мин дә ашып карыйм бераз. Әйдә. Кызык. Монда зәңгәрләр бар. Әйдә, мин менә мондый ашып карыйм. Менә монда ниндидер икенче төрле бар. Әйдә, монсы. Бу ниндидер кулаклы ачыла торган. Шоколад ул организм өчен кирәк, ләкин аны күп ашарга ярамый. Шоколадны, конфетларны кайчан гына ашыйлар? Бәйрәмдә анда. Юк, әйт әле, Зифа. Кайчан ашыйлар шоколадны, конфетларны? Нәрсә ашаганнан соң? Файдалар ризык. Мәсәлән, Макарон, тагын, аш. аш, дөрес, тагын, Б хәрефенә. Б. Бока. Ботка, Шашлык. Моның җирдә шундый бер татуировка бар. Аны куясың, менә мәсәлән тәнеңә аласың. Ябыштыра торган тәнгә. Мин яратмыйм андай әйберләрне. Ул бетә торган. Моның шикләү. Миндә уенчык түгел, миндә мәми. Сыяк, икенче ягында аның уенчыгы. Бу ягында. Безнең монда әле шундый бик тәмле конфетлар бар. Мин хәтерлим, син безгә шундыйларны алып кайткан идең. З хәрефе. Сиңа торак. Торак шундый. Бу торакмы бу? Безгә тугыз эләкте. Без. Һәм бу кашык та бар, кара. Кашык ашарга. Ул бөтенесендә шулай кашык чыгам әллә. Бу моны ашарга. Шулаймы? Әти, мин ашам. Ул бик бәләкәй. Әйе. Миңа бу. Үлчәү. Мин эләктем. Синең йолдызлыгың? Үлчәү йолдызлыгы. Ура. Оле. Бу тәмлеме соң? Тәмлек. Моны шул кашык белән ашаргамы? Әйе. Бу түгәрәкләре нәрсә аның? Түгәрәкләре печенье. Шулаймы? Нәм бәләкәй. Кәтерди. Коронинги. Нәрсә ул? Сиңа күбәләк. Күбәләк. Вау. Ярым карый. Бик тәмле түгел. Аш тәмлерәк, бәрәңге тәмлерәк. Конфет. Зифасының смайлик елмая торган ләкте. Бу нәрсә соң бу? Сез нәрсә эшлисез? TikTok. TikTokка сез төрле биюләр төшерәсезме? Алай булгач, без телевизор караучылар белән бергә, әйдәгез әле Insta Minute сәхифәсенә бүленик. Аны караган арада сез миңа үзегезнең
тиктокерларыгызны. Яш тиктокерлар буласызмы инде сез? Айда күрсәтегез шуны. Без карыйбыз. Ничего. Bilmiyorum. Hadi. Sen işisin. Ey. Sen nerse? Utta kızınasın. Мен кояшта кызынам. Мына кояшта шулай дип яталар да кызыналар башта. Бер якны, аннары борылып яталар да арканы, аякларын. Монда кояш юк инде, ләкин мен күз алдына китерәм. Ә сез кызынганыгыз бармы соң? Бар. Бар. Ничек кызын? Ә менә кара әйтегез әле. Кояшта саклану чараларын, нинди саклану чараларын күрергә кирәк? Нәрсә? Кояш сукмасын өчен, ашамасын өчен. Крем, тагын. Зифа хәзер. Нәрсә? Менә каты кояш кызу көн булганда, кояшлы көн булганда нәрсә эшләргә кирәк? Нәрсә киергә кирәк? Иң беренче чиратта, кояш сукмасын өчен нәрсә киергә кирәк? Кай җиреңә? Кояш кая суга иң беренче? Yok. Кешегә суга, кешенең кайсы җиренә суга? Өстен. Кай җиренә суга кояш? Башына. Башына, башка кояш сукмасын өчен нәрсә эшләргә кирәк? Кеп. Нәрсә киергә кирәк? Кепка. Башлык, кепка киергә кирәк. Шуны да искә төшерә алмыйча утырасың. Шулай, тагын. Анары урыны белән җылга булса, йонда, шунда кирип алырга кирәк. Суга суыныпмы? Ләкин онытырга ярамый. Суда куенып чыкканнан соң, әгәр дә тән сулы була икән, кояш тагы да ныграк ашый су аркылы. Сулы булса тән, кояш тагы да ныграк ашый. Менә иң башлар янмасын өчен анда кирәк инде бер күлмәк яисә футболка, шулай бит. Бик озак йөрергә ярамый. Ярамый. Кояшта. Чөнки озак йөрсәң нәрсә була? Тәнең кып-кызыл була. Тәнең кып-кызыл һәм хәтта янырга да мөмкин. Ул бик куркыныч һәм ультрафиолет нурлары алар зыян салырга мөмкин балаларның матур, йомшак тәннәренә. Мәсәлән, аннары буласың син кепка киеп куясың икән, монда әйбәт кенә йөзең, ә монда кып-кызыл була, кып-кызыл. Аннары пешәсең, аннары йоклый алмыйсың, аннары төне буе ятасың шулай итеп кычытынып. Шулай да булырга мөмкин. Ә беләсезме, әгәр дә андый-мондай янган очракта тән нәрсә эшләп була? Крем сөртер. Крем гына түгел, ә беләсезме, крем булмаса нәрсә тагын? Нәрсә? Каймак сөртергә мөмкин. Каймак. Аны сау каймак. Каймак инде, сөт өсте, каймак. Иремчек, каймак, катык мәсәлән. Яисә кефир. Шуның белән дә ясыларга мөмкин. Менә шушындый киңәшләр сезгә, балалар. Ул киңәшләрне истә тотыгыз һәм колагыгызга чорнап куегыз. Әле мыек чыкмагандыр әле. Мыегыгызга чорнагыз дип әйтер идем. Колакка гына чорный торыгыз. Достар, шуның белән безнең тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Рәхмәт сезгә безнең белән булганыгыз өчен. Biz sizni yaratабыз һәм киләсе тапшыруларга да көтеп калабыз. Безгә сезнең белән күңелле булды. Сезгә ничек, кызлар? Бик күңелле. Шәп үткәрдек әйме вакытны. Сезгә дә вакытыгызны шәп итеп үткәрергә язсын. Әти-әниләрегез белән, әби-бабайларыгыз белән, энеләрегез, абыйларыгыз, апаларыгыз, сеңелләрегез белән бергәләшеп, уйнап, көлеп яшәргә язсын. Сау булыгыз. Сау булыгыз.